Исәнмесез безнең яраткан тамашачыларыбыз. Нәкъ менә шушы вакыттан алып 1 сәгать дәвамында сезнең экраннарыгызда бары тик популяр хитлар, сез яраткан артистлар, кызыклы яңалыклар һәм мин Ранил Нуриев булырмын. Димәк, MTV каналында музыкаль биеклек хит парады вакыты. Телевизор тавышын көчлерәк ачып куегыз. Без башлыйбыз. Бүгенге тапшыруда без кумирлар турында сөйләшәчәкбез. Хәзер һәрберегез үзегезнең кумирыгызны исегезгә төшерегез һәм музыкаль биеклекнең һәр баскычын игътибар белән күзәтеп барыгыз. Кем белә, бәлки сезнең кумирыгыз белән безнең хит-парадта катнашкан резидентларның кумирлары бер булыр. Инде сезнең барыгызга да билгеле булганча, һәр атна безнең хит-парадтан бер җырчы төшеп кала. Һәм бүгенге чыгарылыш та искәрмә түгел. Ул үзенең матур җырлары белән безнең хит-парад баскычлары буенча музыкаль биеклекне яулады. Тик бүген ул хит-парад белән сау булаша. Рәсим Низамовка зур уңышлар теләп, янә дә музыкаль биеклектә көтеп калуыбызны белдерәбез. Үзіліп яратканнар, күп барсыңлап табышканнар. Тик бәхетле бу дөньяда яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йорттагына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Дуслар, шушы мизгелдә музыкаль биеклек хит-парадына бул үземә генә җыры белән Ризат һәм Зинирә Рамазановлар премьера буларак килеп керә. Бу парга безнең кызу һәм көчле көрәштә бары тик уңышлар телик һәм матур җырларына тукталыйк.
Хит-парадыбызның 9-нчы орында булучы Ришат Фазли Әхмәтов безгә үзенең кумирларын төгәл әйтеп бирә алмады. Кумиры булмавын ул бу тормышта бар кешеләр дә бер тигез, кемдер бүтәннәрдән айырып тору дөрес түгел дип аңлатты. Әйе, кемдер бераз гына яхшырак, һәм шул ук вакытта аның да килмәгән яклары булырга мөмкин. Тик Ришат кешеләрнең бары тик яхшы гына сыйфатларын үзендә булдырырга тырыша. Ришат Фазли Әхмәтов. Tozulu sular kupmüşəsi Jirdəmikən, hələ kukdəmikən Niğa digən bəxit aşqışı Kukdə bulsa, mənim alır idim Bulsa, əgər bulsa basqışı Üter yolum kirtelerden tıra Sikilteler ışırı yolumda Eslim elli, eslim var dünyadan Bəxit aşkış keminin kulağında Şirdəmikən, hələ kukdəmikən Niğa digən bəxit aşkışı Xəyalımda zəngər kokunu gizən Dingizlərini ingləb ötəmin Көңіл türlərimdə yazqı yaşım minim Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Şirdəmikən, əllə kukdəmikən Niğa digən bəxit aşqışı Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Музыкаль бейекликнең иң яшь резиденты Лия Шамсинның кумиры бик үзенчәлекле башкаручы. Үзе композитор, үзе җырчы, үзе продюсер булучы Григорий Лепс. Әлбәттә, Лиянең генә түгел, Рәсәйнең бик күп хатын-кызларының кумиры ул. Тик Лиягә Лепс җырчы, композитор, продюсер гына түгел, ә кеше буларак та бик ошый икән. Лепс үзенең бер концертларыннан соң бары тик Лия белән генә аралашкан һәм аңа гына үзенең автографын калдырган. Лия Шамсина сезнең каршыгызда.
Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә. Нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз. Атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, дәхәтер икән шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисер янна уч чакта. Шибер батыр әкият егеде, әйтерсең далаларның беркете. Без икәү бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булыйк без бергә, әкият тылсымында гомергә. Китмәсен күңелдән тылсым назлары, әкиятнең язлары. Синең иркә кайчакта, дәхәтер икән шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисер янна уч чакта. Синең иркә кайчакта, дәхәтер икән шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә кайчакта, дөрләп тылсымган, иң кисер янна уч чакта. Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили? Музыкаль бейіклік хит парадын шибәр һәм талантлы дуэт дәвам итә. Лилия Гимадинованың кумиры Украина җырчысы Ани Лорак. Лилия аның тавышына һәм образына бик гашыйк. Ани Лорак һәм Лилия Гимадинованың иҗатына игътибар итсәгез, бәлки аларда бераз гына охшашлык та табарсыз әле. Лилия Хайруллинның кумиры Америка җырчысы Адам Ламберт. Адам Лилия Хайруллинны үзенең тавышы белән кызыксындырган. Тиздән бу артистның концерты Мәскәүдә узачак һәм Лилиягә тормыш иптәше махсус шул концертка билет бүләк иткән. Бу матур дуэтны Лилия Гимадинова белән Лилия Хайруллинны үз экраннарыгызда каршы алыгыз. Сихри нурлар сибеп, шәшәк ата шәшкә таңнарда. Сафташлары белән гүя насыләшә дөньяга. Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле. Ак лилия чәчәкләре мәхәббәтнең билгесе. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр сезгә бәхет телиләр. Аерылмасын яраткан йөрәкләр, ихлас булсын сөюләр. Ак лилия төсле, ак булсын бәхетләр, ярлар
Liliyalar Liliyalar Ak băxtlar diler Xush isli nazlı güller Liliyalar sizga băxt diler Ayrılmasın yaratgan Yürekler ihlas bulsun süyüler Xush isli nazlı güller Liliyalar sizga băxt diler Ayrılmasın yaratgan Yürekler ihlas bulsun süyüler Бүген хит парадыбызның 6-нчы урын яулап торучы Ансуның кумиры юк. Ләкин ул Тимотиның иҗатын бик ярата. Тимоти бик тырыш һәм уңган шәхес ди Ансу. Һәм аның патриот булуы да җырчы кызыбызга бик ошый икән. Тимотиның тырышлыгы, көненә ни бары 1-2 сәгать йоклап та бик күп эшләр эшли алырга өлгерүе Ансуны шаккаттыра. Һәм анда Тимоти кебек үк тик тормас булу теләген уята. Мин бит сине язышым дип уйладым Серле күзләреңә карап туймадым Меңнәр арасыннан сине сайладым Ашыкканмын ахры күрәсең Син тик минең түгел икәнсең Вакытлыча гына наз бүләк иткәнсең Искә төшә бергә булган вакытлар Иң күңелле, иң бәхетле минутлар Әйләнеп кайтмаслар инде ул чаклар Серләрен очрып җибәрәм Бергә булмаганны яхшы беләм Тик һаман да үзем син дип өзгәләнәм
Бик күпләрнеке кебек үк минем дә үз кумирым бар. Дөресрәге, кумирларым бар. Энрике Иглесиас, Бейонсе, Эрос Рамазотти, Селин Дион, Алексей Чумаков һәм Ани Лора. Нәкъ менә аларның җырлары, образлары, концертлары һәм музыка өлкәсендә булган биеклекләре миңа дәрт бирә. Шуны әйтеп үтәсем килә. Музыкага 100% бөтен җаны, күңеле белән бирелеп, тылсымлы, тембрлы тавышы булган, иң югары дәрәҗәдә үзенең җырларын тамашачыга бүләк итә алган артист әлбәттә минем кумирым була ала. Әлеге минутта, кадерле дуслар, музыкаль биеклек хит-парадында мин сезгә үземнең кайнар кочагымны бүләк итәм. Başlarımla yuvaltam yılmayın göre Akışım değil şeşlerinden söyüp Başlarımla yuvaltam yılmayın göre Gel eli gelsin yanıma Sevuşağına Al eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Sevuşağına kalsın yanımda, baylar kışağımda Nazlarımın senin, canım tenim bilen Senin tatlı sırlarını tikminine bilen Nazlarımın senin, canım tenim bilen Senin tatlı sırlarını min bar mingine bilen Gel eli gelsin yanıma, sevuşağına Kal eli kalsın yanımda, kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma, sevuşağına Kal eli kalsın yanımda, kaynar kışağımda Unuturga tek singine girek Sina dip aşkına suyutulu yürek Dünyamni unuturga singine girek Sina dip aşkına yürek Gel eli gelsin yanıma Sevuşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Sevuşağına Kal eli kalsın yanımda Gel eli gelsin yanıma Sevuşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Sevuşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Хит-парадыбызның чираттагы резиденты Азалия Зиннәт. Азалиянең кумирлары юк. Ул үз юлын үзе салырга тырыша һәм моның өчен көченнән килгән бар нәрсәне дә эшли. Азалия үзенә максат куйса, ул аны ирешергә тиеш дигән девиз белән яши. Барлык үрләрне җырчы кызыбыз әти-әнисе горурлансын өчен яулый. Әлбәттә, без аңа бары тик уңышлар гына телибез һәм җырын тыңлыйбыз.
Құшағымда хатларыңды алам, қабат-қабат туқып юғанам. Айрылы сағышын біраз басып тұрсам, жан жылысы бір күй хатыңынан. Еректен ерекке көпірлі тізілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Еректен ерекке көпірлі тізілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Хат yazып жіберем, аққы шышқан жерге, жіберемді күтем жауаплар. Сенде жүрегімнің мәхәббәт хәбәрін, күтәсіңлі санап минутлар. Жүректен жүрекке көпірлі тізілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Яқты үмітімнің бір рух мәхрім етме, yazып жібер жауап саңалама. Хатлар тапшырылсын, жауап керек қайтсын, үзіліп күткен ярыларға. Еректен ерекке көпірлі тізілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Жүректен жүрекке көпірлі тізілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Жүректен жүрекке көпірлі тізілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Алышы сағаттен яқын айтып түсілі, ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Ұфықыларыңа ұшадыр хатлар. Музыкаль биеклек хит парадының үшлігін автор башқарушы Гүзәлия ашып жібәрі. Гүзәлия үшін кумир да, үрнәк та аның бір туған апасы Эльмира. Якын кеше буларак Гүзәлия апасы янына һәр вакытта киңәш сорап килә икән. Апасының сабырлыгына, тырышлыгына һәм җаваплыгына ул һәр вакыт шафката. Дуслар, безгә бик күп популяр җырлар бүләк иткән Гүзәлия сезнең каршыгызда. Құдай берген бәхетім, сен өмірлікке деп келдің. Жоғалтасым келмес сені, біз екеуміз бір беттік. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны,
Бу атнаның көмеш медаліне һәм хит парадыбызның икенче урынына лайык булган җырчы Гүзәл Әхмәтованың яраткан җырчысы Селин Дион. Дөнья күләм танылган Канада җырчысы Селинның барлык альбомнарын Гүзәл үз коллекциясенә җыеп бара. Музыкаль бейеклек хит парады икенче урын Гүзәл Әхмәтова. Eğlendim de kulu siltedim birgelep Uzattın koyunlarga Koyşun ellikti koydum Tuğanlar oğluma Soğuluğuza koyunlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin şuraşular Birge jırlagan jırlar Soğuluğuza koyanlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin şuraşular Birge jırlagan jırlar Gitmesiydim sizin yandan Diyeni tuğanlar Yazmışım yollarımı Aldan yazıp uyganlar Sağlığı koyanlar Edegiz diyeni tuğanlar Alda gitsin jıraşular Birge jırlagan jırlar Sağlığı koyanlar Hep diyeni tuğanlar Alda gitsin jıraşular Birge jırlagan jırlar Yıllar bitti sütediler Aşamal mimin ana Ütteydi şula yıllar Bir gelip Sesinin bilen bulağanıga Soğuluğuza koyanlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin şuraşular Birge jırlagan jırlar Bir gelip Rahmet zor edip Soğuluğuza koyanlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin şuraşular Birge jırlagan jırlar Soğuluğuza koyanlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin şuraşular Ola girse Birge jırlagan jırlar Soğuluğuza koyanlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin şuraşular Birge jırlagan jırlar Dostlar, hit paradыбызның 9 баскычын артта калдырып, бу атнаның абсолют лидерын һәм музыкаль бейеклекнең беренче урын яулаучы җырчыбызны мин инде игълан итәргә әзер. Аның өчен кумир ул әнисе. Барлык бергән киңәшләре тормышта ярдәм итә һәм аның өчен бик мөһим. Әнисенең характеры һәм сабырлыгы аны әле дә шаккаттыра. Каршы алыгыз, музыкаль бейеклек хит парадының җиңүчесе Азат Фазлыев.
qara kuziga avuldaş hiç bitimil Şəhərgə qızığa yeşiller Şəhər bir kimni kötümil Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Şəhərdə yaşab yatqanlar Avulları sağına Yaşarışın şəhər kirək Avul kirək canına Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Şəhərlərinin uşarı var Avulun da uzamını Şirdə hər kimnin öz yolu Hər kimnin öz uğrını Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Şiddaltan bulğanışır Музыкаль бейіклікнің bu атнасында менә шундай яңалыклар. Алда не буласын вакыт күрсәтер. Якшәмбе кичке сәгать 6-да TNTV каналында без сезнең белән яңа атнаның нәтиҗәләрен белербез. Популяр хитлар, сез яраткан җырлар һәм алар турында кызыклы яңалыклар бары тик сезнең өчен. Әлегә шуның белән шул. Мин Ранил Нуриев бик аз гына вакытка сезнең белән сау булашам. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.